Ислам Насыбуллин инде малай шақтан комбайн шықындарының нишкәлекләрен үзләштергән. Хәзер исә Восток агрофирмасының алдынгы хезмәткәре. Инде 4нче җәен Акрыс комбайнын иярли. Узган елда күпикмәк суктырып алдынгылар рәтендә булды. Комбайнга инде әтигә электән утырып йөреп, шуңа әтидән кызыксынып, бу эшкә килдем инде. Хатынның әтисе белән бергә 4 сезон эшлибез. Ел бөртеклеләр өчен уңай килде, басуларда егеннәр күкрәп утыра. Югалтуларсыз җыеп алуда көч тә, тәҗрибә дә кирәк. Комбайнчыларның безнең белән сөйләшү өчен туктап алырга да вакытлары юк. Һәр минутның кадерен белеп эшлиләр. Быелгы уңыш сөендерә ди игенчеләр. Урожай Зәй районында бик әйбәт, елдан ел әйбәт инде. Алла бирсә, потеряларсыз әйбәт кенә, Алла бирсә җыеп чыгарга. Бүгенге көндә район буенча 4242 гектар мәйданда көзге будай уңышы җыелган. Барлыгы 19942 тонна ашлык суктырылган. Уртача уңыш гектарыннан 47 центнер чыга. Ел икмәген җыюда 60-ка якын комбайн катнаша. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре.